Чыннан да унтугызынчы гасыр уртасы борынгы Сембердә эре татар сәүдәгәрләре өчен зур эшчәнлек алып барып, нык үсеш алган чор. Ул вакытта аларның саны да ике дистәгә якын була. Дөрес, кайберләре дәүләт тарафыннан сәүдәгәр таныклыгы алмыйча гына кәсеп итә. Шуларның берсе, заманына күрә укымышлы Сираҗетдин Бахтеев. Он был бы купцом первой гильдии, но он не брал это свидетельство. Там просто надо было заплатить, и, значит, ты становишься... То есть объявляешь свой капитал, что я владею таким капиталом. Ну, какой хочешь, объявляешь. Хочешь третьей степени, хочешь второй, первый выше. Но зато уже твоих детей никаких не бьют розгами, в армию не берут. Бүген Ульяновскиның Федерация урамында Сираҗетдин Бахтиев салдырган берничә йорт сакланып калган. Хәзер аның берсендә мөфтият урнашкан, икенчесе мәчет вазыйфаларын башкара. Вот эти два дома тоже бахтеевских. Вот этот, в котором жила дочь Бахтеева, замужем за муллой Гафаровым. А этот дом он себе купил, когда вот эти два дома в 16 году передал мечети. Ә күптән түгел генә Санкт-Петербургтан Бахтиевларның нәсел дәвамчысы, 22 яшьлек Алексей Бахтиев Ульяновскида булып, әби-бабалары яшәгән йортларны күреп китте, алар йөргән урамнардан узды. Стали поднимать архивные документы. Вот и уже за год довольно много узнали. Нашли родственников, вот уже до четвероюродных братьев нашли. Вот. А до этого, ну, были истории в семье, но вот в советское время это было табу, в общем-то, на такие рассказы. То есть мой дедушка, как мне рассказывает отец, всегда говорил, что он из крестьян, и все. Ә менә башлыча авыл хуҗалыгы һәм бакчачылык белән шөгыльләнгән Шәмсетдин Абушаев беренче гильдияле сәүдәгәр була. Аның бакчаларында үскән алмалар хәтта Петербургка, патша табынына да озатыла торган була. Ә өч кибетендә чит илдән кайтарылган азык-төлек, чәй, кофе, шикәрләр сатыла. Ул чорда яшәгән сәүдәгәрләр бик теләп хәйриячелек белән дә шөгыльләнгән. Билгеле булганча, 1880-81 елларда Идел буенда зур корылык була, халык ачтан үлә. Вот тогда Тимербулат Акчурин 40 тысяч бесплатных обедов дает. 40 тысяч по тем временам. Он, это же не обеды первый, второй, третий, там чего-то. Хотя бы кусок хлеба людям дать, похлебку какую-то. Это вот, это благотворительность. Ульяновскиның бүгенге Федерация урамындагы менә бу мәһабәт йортта беренче гильдияле сәүдәгәр Исхак Алиев гаиләсе яшәгән. Аларның бүгенге нәсел тамырлары Казанда яшәүче журналист Эдуард Хәйруллинга барып тоташа. Ул да бүген тәүге тапкыр унтугызынчы гасырда яшәгән әби-бабайлары йортында була. У меня мурашки до сих пор, потому что когда ты заходишь в этот дом и понимаешь, что, что какие-то твои люди, которые связаны с тобой нитями, которые казались незримые, и вдруг ты ощущаешь эту связь времен, ген, рода, и, и как-то все складывается. И вот я даже кусочки обоев разных времен и, и дранку даже там, ну, отломил себе кусочек. Вот понимаю, что, что вот эта щепка из того времени, когда мой прадед строил этот э, дом. Эдуардның бабасы Исхак Алиев та заманның алдынгы карашлы хәйриячесе, ягъни меценаты була. Он передает, завещает передать Буинску 6 тысяч рублей. Это огромные деньги, несколько мечетей на эти деньги можно было построить. 6 тысяч рублей. На эти деньги предполагалось купить землю, либо другое доходное недвижимое имущество. Доходное недвижимое. То есть он предполагал, что эти деньги будут приносить доход, и кто-то должен был с этими деньгами работать, чтобы по его условиям деньги приносили доход татарской общине. Егерменче гасыр башында барлык милләт вәкилләрен берләштергән Бөтенроссия сукно җитештерүче фабрикантлар оешмасы барлыкка килә. Анда Россиянең нибары 46 зур фабриканты керә. 8 из них симбирские татары, я не говорю все, симбирские татары. Поэтому я говорю, это очень крупное симбирское предпринимательство в, в сфере суконного производства было. Но не случайно мы прям до вот последних лет же в советское время пользовались. У нас фабрика и Гладышева, и Третьего, и чего только, каких только у нас текстильных и суконных фабрик не было. Мы, это все, это их. Шәһәрнең Милли китапханәсендә узган очрашуда Рима Вилданова Сембернең байтак сәүдәгәрләре һәм аларның хәйрия эшчәнлеге хакында тәфсилләп сөйләде. Алар турындагы күргәзмәгә куелган фотоларга аңлатма бирде. Унтугызынчы гасыр байларының хәйрия эшчәнлеге бүгенге татар байларына да үрнәк булсын иде. Ульяновскидан Рамис Сафин, Татарлар.